Октаныш районында эпиграфик истәлекләрнең өйрәнелеше. Халкыбыздан безгә мирас буларак гаять күп сандагы тарихи мәдәни истәлекләр сакланып калган. Шулар арасында борынгы кабер ташлары да бик күп. Алар халкыбыз тарихын, мәдәниятен, телен өйрәнүдә һичшиксез әһәмиятле роль уйный. Шуңа күрә татарлар яшәгән һәр төбәк җентекләп өйрәнелергә тиеш. Бер ташны да күз уңыннан ычкындырырга ярамый. Менә хәзерге көндә Казан арты районнары чагыштырмача яхшы өйрәнелгән. Мәсәлән, Орша, Биектау, Әтнә, Яшелүзән һәм башка районнар. Ә менә Татарстаннан ерак урнашкан районнар да әле бу өйрәнелеш начар дәрәҗәдә. Шул исәптән Октаныш районында да әле күп кабер ташлары өйрәнелмәгән. Ләкин Октаныш районында башка районнар, ерактагы районнар белән чагыштырганда әле хәлләр яхшы. Чөнки кайбер галимнәр инде бу районга барып, андагы борынгы эпиграфик истәлекләрне ачыклаганнар һәм өйрәнгәннәр. Иң борынгы эпиграфик истәлек Әҗәкүл районында табылган. Аны мәшһүр татар галиме Марсель Әхмәтҗанов үзенең экспедициясе вакытында ачыклаган. Әлеге кабер ташы 1682-1683 елларга туры килә. Ягъни хиҗри ел белән язылган булганга күрә, милади елга әйләндергәндә анда аралык 2 елга аралык була. Ягъни 1682 елдан алып 1683 елга хәтле куелырга мөмкин бу таш. Әлеге истәлек Килдеби улы Ишкәйгә куелган. Әҗәкүл зиратында элек тагын икенче бер борынгы ташта сакланган булган, ләкин ул инде югалган. Марсель Әхмәтҗанов аны тапмаган. 2009 елда Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты комплексы экспедиция вакытында шулай ук Октаныш районы зиратларын өлешчә өйрәнгән. Моны тарихчы Рәшит Кадиров эшләгән. Ул районның 14 авылы зиратында 53 эпиграфик истәлек тапкан. Ләкин җәмәгатьчелекне фақат Мәшти саласы ташларының текстлары белән генә таныштыруны кирәк дип тапкан. Башка авылларда сакланган кабер ташлары турында тулы мәгълүмат юк. Аларның текстлары китерелмәгән. 2014-15 елларда Октаныш төбәге эпиграфик истәлекләренең байтак өлешен Башкортстан галиме, тарихчы Илья Васильев өйрәнгән. Ул нигездә районның көньяк батышында урнашкан авылларга гына игътибарын юнәлткән. Шул рәвешле районның 16 авылында 95 эпиграфик истәлек ачыклаган. Васильевның биредә табылган барлык эпиграфик материаллары урын алган китап 2017 елда бик аз тираж белән басылып чыккан. Кызганычка каршы аның тиражы бик аз. Шуңа күрә күп кешеләр ул китап турында белмиделәр дә. Башкортстан галимен Октаныш кешесе Елена Ирдуганова чакырган булган. Әлеге ханым сүзләренчә, ул Татарстан галимнәре арасында теләктәшлек таба алмаганга, чарасызлыктан әлеге тарихчыга мөрәҗәгать иткән. Ләкин монда әйтергә кирәк инде, Казанда безнең эпиграфистлар бар. Әгәр дә ул инде тарих институтына мөрәҗәгать иткән булса, аның үтенечен кире какмаган булырлар иде. Ләкин ул әлеге институтка мөрәҗәгать итмәгән. Һәм аның бу сүзләре бик дөреслеккә туры килми. Теләктәшлек бар ул. Галимнәр бик теләп шыгарга, өйрәнергә әзер. Шулай ук Ирдуганов язганча, Васильев белән алар 2014-2016 елларның җәй айларында Октаныш районында сакланган кабер ташларын өйрәнгәннәр икән. Ә Башкортстан тарихчысы исә ни өчендер районда 14-15 елларда эшләвен ассызыклаган. Шуңа күрә монда бик аңлашылып бетми, кайсы елларда эш алып барылган. Васильев Октаныш таш билгеләрен Башкортстан Республикасы Илеш районының кайбер кабер ташлары белән бергә туплап биргән. Менә монда ни өчендер аңлашылмый. Бер китапка Илеш районының өлешчә
берникадәр кабер ташлары китерелгән һәм Актаныш районының шулай ук бер өлеше китерелгән. Ләкин фәнни яктан, әгәр дә алар аерым булса, Актаныш районы буенча аерым китап чыкса, Илеш районы буенча икенче бер аерым басма булса, отышлырак һәм мәгънәлерәк булыр иде. Булай эшләгәндә ни Актаныш районының бөтен кабер ташлары юк, ни Илеш районының бөтен кабер ташлары китерелмәгән, өлешчә генә. Һәм бу да бик аңлашылып бетми. Һәм бу китапта инде булай фәнни яктан ул яхшы язылса да, кайбер кимчелекләр һәм хаталарда азат түгел. Мәсәлән, ул инде кабер ташларының, мәсәлән, Актаныш районының кабер ташларын Урал, Идел буе төрки телендә язылган дип яза. Чынлыкта, менә ул китергән ташларны карасак, 1964 елга хәтле китерә ул кабер ташларын. 64 елга кадәр куелган ташларны. Ләкин теле аның төрки теле икән, Урал, Идел буе төрки теле икән. Хәтта аныңча Совет заманында да 20 гасырның 60 елларында да татар теле юк икән, ниндидер төрки телдә язылган икән кабер ташлары. Менә бу инде бик дөрес түгел. Язырга иде инде иске татар теле дип һич юк яки татар теле дип. Шу вакытта дөресрәк булыр иде. Һәм аның икенче аның бер фикере бар, Әҗәлкүл авылы Мари яки Утмурт авылы дип яза ул. Чөнки ни өчен ди? Чөнки зираты яр буенда урнашкан һәм бу татар һәм башкорт зиратларына хас түгел икән. Татар авылларын җитәрлек дәрәҗәдә өйрәнмичә мондый нәтиҗә чыгару әлбәттә галимгә бик килешми. Чөнки мәсәлән башка татар зиратларын карасак, яр буенда урнашкан зиратлар алар аз түгел, бигрәк тә Казан арты төбәгендә алар шактый. Васильевның шулай экспедициясендә сәфәрендә юлдашы Ирдуганова да үз мәкаләсендә шундый хаталы фикерләр белән уртаклашкан. Мәсәлән, аның уйлавынча Әҗәкүл ташы мәҗүси стилдә эшләнгән. Чөнки анда иләнәсе мәҗүси иләһ кояш сурәтләнгән. Моңа җавап итеп әйтәбез, беренчедән Әҗәкүл ташында кояш түгел, үсемлек орнаменты, ягъни чәчәк кебек сурәт төшерелгән. Бу икенчедән кояшка охшаган орнаментлар, соляр билгеләр алар инде Алтын Урда, Казан ханлыгы чоры кабер ташларында бик күп. Һәм өченчедән әйтергә кирәк, анда ул кабер Актаныш Әҗәкүл кабер ташында Коръән аятлары һәм хәдисләр язылган. Һәм инде моны мәҗүсилек белән бәйләү мантыйкка туры килми. Шулай ук Әҗәкүл таш билгесенә охшаш татар таш язмаларында Чирмеш халкының мирасына кертергә тырыша әлеге автор. Хәтта Татарстанның Күкмара һәм Әгерҗе районнарында сакланган Килмөхәммәд Ишмән улы эшләгән кабер ташлары да фин-угор халкыныкы икән, янәсе. Чынлыкта аларның барысы да мусульман һәм татар традицияләрендә нигездә, шушы традицияләр нигезендә эшләнгән һәм татар телендә язылган. Без андый кабер ташларны күп күрдек һәм өйрәндек. Башкортстан тарихчысы Васильев Әҗәкүл авылында сакланган иң борынгы эпиграфик истәлекләрне өйрәнгән, ләкин ул Марсель Әхмәтҗанов фикере белән килешми. Ул анда ди Ишкәй Килдеби улына түгел, Әвәрүткә ыруыннан булган Ишкәй Килкәй улына куелган дип яза. Бу сүз Ишкәй Килкәй инде ул кыскартылган исем икәне күренә, чөнки элекке заманда татарлар исемнәрне кыскартканнар һәм Ишкәй Килкәй улы ул Ишмөхәммәд Килмөхәммәд улыныкы булса кирәк. Шунысын әйтергә кирәк, Васильев Татарстан тарихчысы Кадыровка караганда мәчти ташларының текстларын дөресрәк, тулырак һәм төгәлрәк укый алган һәм бер кабер ташка күбрәк ачыклаган. Мәсәлән, Рашид Кадыров 25 таш топкан булса, ул 26 эпиграфик истәлек ачыклаган. Шулай ук Васильев Кадыровның байтак хаталарын төзәткән, текстларны төгәлрәк, җиренә җиткеребрәк укырга тырышкан, транскрипцияләрен биргән, параллель рәвештә рус теленә тәрҗемә иткән. Шулай ук кайбер сүзләрне инде ул бутаган. Васильев мәсәлән гарәп сүзләрендәге калын хәрефләрне нечкә итеп биргән, яки киресенчә, мәсәлән тасиру дигән сүздә с хәрефе каты һәм тасиру дип языла, ләкин
Васильев тәсире дип биргән, нечкә әйтеп. Шулай ук ахыр сүзендә ул ахир дип нечкә әйтеп биргән. Шунлыкта ахыр сүзендә анда х өстендә нукта тора, һәм каты әйтелергә тиеш. Бездә инде быел Актаныш районының 4 авылының, ягъни Иске Кормаш, Кырыккаен Түбә, Шәбезбаш һәм Яңа Балташ зиратларын читтән торып өйрәндек. Быел түгел, узган ел инде ул. Узган ел шуларны без дистанцион рәвештә өйрәндек. Аларның фотолары аша. Безгә аны атаклы журналист, төбәк тарихын өйрәнүче Актаныш районыннан чыккан Фидаил Мәҗитов безгә тәкъдим итте. Аңа бик зур рәхмәт. Ул менә шуларның фотоларын бирде һәм без шулар нигезендә өйрәндек һәм аларның текстларын китердек. Шәбез Бош авылының ташлары инде Васильев өйрәнгән булган һәм без аларны инде күрдек. Нәкъ безнең укылыш аныкы белән тәңгәл килә. Шул ук ташлар. Шулай ук Шәбезбаш зиратында җирләнгән Гарифулла Гали улының кабер ташы 8 юлдан гыйбарәт, тик Васильев аны 7 юлдан дип кенә күрсәткән. Башка җирләрдә инде барсы да тәңгәл килә безнең укылыш белән. Без инде менә Кырыккаен Түбә авыл зиратында 5 борынгы кабер ташы ачыкладык. Шуларның 3-се билгесез. Кемгә куелганлыгы билгесез, чөнки җимерелгән. 4-нче таш Зәнур Вали Әхмәт кызына куелган. Ул 1899 елда вафат булган. Һәм 5-нче таш Габделгалим Габделбасыр улына куелган. Кызганычка каршы елы язылган, җире ватылып төшкән һәм аның кайчан вафат булуын ачыклап булмады. Яңа Балташ авылында фақат бер генә борынгы кабер ташы сакланган. Аны өйрәндек, аны текстын китердек. Анда гарәпчә һәм татарча язылган. Укып китик. Я вaqifan bi qabri mutafakkiran bi amri bil amsi kuntu misluka gadan tasiru misli. Абдус-Садиқ Мөхәммәд Әмин улы. Шундый сүзләр, ягъни тәрҗемәсе: "Әй кабрым янында басып торучы, минем хәлем хакында фикерләүче, кичә мин синең кебек идем, иртәгә син минем кебек булырсың." Абдус-Садиқ Мөхәммәд Әмин улы. Ягъни менә шундый фәлсәфи, хикмәтле сүзләр язылган бу ташта. Шулай итеп, Кырыккаен Түбәдә 5, Яңа Балташта 1 борынгы кабер ташы ачыкланды һәм өйрәнелде. Киләчәктә Актаныш районы таш язма истәлекләрен тулысынча өйрәнеп бетерү тиеш, зарур. Чөнки менә 80-нан артык татар авылы булган районның фақат ширеге генә әле өйрәнелгән эпиграфик планда. Өстәвенә әле төбәктә 50-гә якын юкка чыккан авыллар да бар. Аларның да әле зиратлары калган булырга мөмкин һәм аларны да өйрәнеп бетерергә кирәк. Шулай итеп, районның, Актаныш районының ширеге диярлек өйрәнелгән һәм алар шул өйрәнелгән авылларда сакланган кабер ташларының барсының да текстлары фәнни әйләнешкә кергән. Һәм инде аларның бер кабер ташны Марсель Әхмәтҗанов өйрәнсә, 95-ен Башкортстан тарихчысы Илья Васильев өйрәнгән, 25-ен тарихчы Рашид Кадыров тикшергән. 6-сын без үзебез өйрәндек һәм бу өлкәдә эшебезне дәвам итәрбез дип уйлыйбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.